Әзір. Ғырыф ғәдәтләр. Һәм инде менә беренче бердән 5-кә хәтлек сораулар. Инде сан үзеңә якынрак күңелеңә. 2. Икенче сан астындагы сорауны карыйк дуслар. Көз көне халык мул уңыш җыеп алгач, 21-23 сентябрь көннәрендә нинди бәйрәм уздырыла? Дуслар, biz инде тын гына тыңлап торыйк, егетләргә тамаша алмый гына, алар үзләре дә әзерләнделәр. 21-23 сентябрь көнне көз көне халык мул уңыш җыеп алгач, безнең халкыбызда элегенттә нинди бәйрәм уздырыла? Сөмбелә бәйрәме. Дуслар, Сөмбелә бәйрәме дип җавап бирде безнең беренче санасында чыгыш ясаучы егетебез. Һәм шуны әйтергә кирәк, бу дөрес җавап. Афәрин! Сөмбелә бәйрәме. Рәхмәт. Хәзер инде капчыктагы песи. Һәм ничәнче сорау? 5-нче сорау. Кайсы татар ризыгын икенче төрле күзикмәк дип атыйлар? Рушания Рәис кызы моны бик әйбәт белә. Кайсы татар ризыгын икенче төрле күзикмәк дип атыйлар? Күзикмәк. Төрле районда яшәүче безнең милләттәшләребез бер төрле ризыкны төрлечә әйтәләр. Күзикмәк. Benim cevabım kıstыбый. Кыстыбый. Афәрин, дөрес. Cevap kıstыбый. Ничәнче? 5-нче сорау. Ғырыф ғәдәтләр 5-нче сорау. Татар киемнәрендә нинди төсләр өстенлек итә? Бик авыр сорау эләкте сиңа. Менә җавап бирә алган тамыр тапкыр игътибар белән укучы, нинди төсләр өстенлек итә? Бер генә төс түгел, төсләр. 3 төсләр. Атырга тиеш буласы. Tatlar giyimlerinde yeşil, ak, kızıl tüsler üstünlüğü итә. Дөрес дип саныйк бу җавапны, чөнки дуслар, безнең инде Яңа Чишмәдән килгән Раил сары күлмәк түгел, ак күлмәк киеп килгән. Бизәкләре сары булса да, дөресрәге яшел, кызыл, сары төсләр. Инде 2 төсле дөрес җавап бирде. Шуңа күрә 1 балл бирергә мөмкин дип уйлыйбыз.